булса, аерылган аю ашар, бүленгәнне бүре ашар диләр, әйме. Әгәр инде без тар калсак, бүленеп бетсәк, безне хәтта куян да ашарга мөмкин диләр, әйме. Чыннан да шулай. Менә Әстерхан төбәгендә булганда, өлкәсендә булганда, анда да әзрәк без нугайлар дигән фикердә йөргән кешеләр булган. Инде 10 ел элек нугай булып язучылар да булган. Без дә аларны күрдек. Һәм инде аларга сорау да бирдек. Менә сез 10 ел элек, 11 ел элек нугай дип йөрисез бит, сайландыгыз бит инде. Сезнең нәрсәдер ниндидер бер матди байлык узаттымы, ниндидер тормышыгызда уңай үзгәреш булдымы дип сорыйбыз. Дәрәҗәгез артты. Нәрсәдер, инде һәр хәлдә ниндидер бер максат мәсәлән. Исәпләшә башладылар, сезнең белән игътибар итә башладылар. Киресенчә. Әле алар шушы бер нинди үзгәреш өстенә алар җан тынычлыгын да югалтканнар. Хәзер инде икеләнү бара. Сездә юк. Нәкъ теге мәкаләне дөрес әйттегез. Без бердән булганда гына, бергә булганда гына алга таба саклана алачакбыз һәм инде ниндидер үсеш турында яшәй алачакбыз. Дөрестән дә дөнья көчлеләр белән исәпләшә диләр. Безнең татар дигән халкыбыз данлыклы борынгыдан килгән, дәүләтләр тоткан. Ул инде татар булу үзе бер абруй бит инде, әйме. Шуннан да менә ул йөргәндә күренә бит инде. Шул Мордовиядә да, мисал өчен республикасында да анда без аралашабыз яшьләр белән. Мин инде гел сорыйм бит инде, яшьләр татарча беләме дип. Шунда Фәхим хәзрәт Мифти бик кызык әйткән миңа, бу соравым бик гаҗәп дип. Шушы Саранск төбәгендә дә бит инде 38 татар, авыл татар авылы урнашкан. Әстерханның да ягында 16 татар авылы урнашкан зур авыллар. Мәсәлән, шул Мордовиядә татарча белмәгән яшьнең аның ди ул үзен читенсенә башкалар алдында ди. Аңа татар телен белмәсә мөмкинлек юк ди. Чөнки менә шундый дәрәҗәдә булырга тиеш. Безнең татар телен белергә кирәкме, кирәкмиме дигән сорау тумаска тиеш. Ул чыннан да чын йөрәктән булырга тиеш. Гадәти хәл, табигый хәл булырга тиеш инде. Без гадәттә менә әйтәбез дә теге чит төбәкләрне каякта гаепләргә тырышабыз, әмма алар да бит тагында кыйнарак. Без әле үзебезнең Татарстанда рәткә саласы бар. Безнең бит шул безнең үзебезнең аралашкан даирәдә шул язучылар, журналистларның да әле балалары булмаса, оныклары татарча сөйләшә алмый. Шуңа күрә бит әле безнең үзебездә дә бу мәсьәләне җайга салырга кирәк. Һәр кеше үзенең гаиләсеннән башларга тиеш. Бу бит әле гаиләдән үк башлана, шушы үзебезнең татарлыкны саклау проблемасы. Шуннан соң гына без инде масштаблы рәвештә сүз алып бара алачакбыз. Рөстәм, шушы Башкортстанны иңле буйлап йөргәндә, Әстерхан, башка төбәкләрдә сине күңелеңне иң шундый тетрәндергән мизгелләр һәм шатландырган мизгелләр бар, азгына хатирәләрең яңартып бетәме? Иң беренчесе халкыбызга карата соклану кабат арта инде. Шул мәсәлән Пермь өлкәсендә Барда районына барганда гына да, анда күп кешеләр барадыр. Мин үзем дә 3-4 тапкыр булганым бар анда. Әйтик, машина белән барасың, автобус белән барасың дип әйтим инде. Җимерек авыллардан барасың да һәм татар районына килеп керәсең. Төзек, Курчак кебек дип әйтик инде. Төзек, мотор, һәр нәрсәсе тәртиптә булган татар районына, татар авылларына килеп керәсең. Ул башка җирдә шулай. Әстерхан якларында да зур татар авыллары. Мин инде Мордовия якларын әйтмим дә инде. Безнең беренчедән татар халкы шушы тормышын, хуҗалыгын тәртиптә тоту ягыннан, эшчәнлеге белән аерылып тора. Һәм бу безнең чыннан да горурлык хисе уята торган, халкыбызда ката торган горурлык хисе уята торган сыйфатлар. Икенчесе, менә без барбер яшьләрне каякта сүккәлибез бит инде. Әмма дә ләкин менә мин үземнән яшьләр турында сүз алып барам инде. Татар хәзерге вакытта киресенчә менә татар булудан яшермә, татар булу белән горурлану аларда да барлыкка килә. Яшьләр безнең киләчәгебез. Димәк инде безнең әле татар халкының сакланып калу мөмкинлеге бар. Бары тик менә монда хәзер безнең өлкән буынның да шушы хисләрне аларда саклауда ярдәм итүләре кирәк. Безнең гырыф гадәтләребезне, традицияләребезне төшендерүне. Чөнки бүгенге көндә һәр кешегә дә чит культуралардан, чит мәдәниятләрдән да йогынты көчле. Безнең татар халкы башка милләтләр эчендә татар халкы үзенең гырыф гадәтләре белән үзенчә булуы белән кадерле. Шуңа күрә татар халкы да ул башка төбәкләрдә дә аерылып тора, яши. Һәм тагын бер куандырганы һаман да шушы үзебезнең Казаныбызны, Татарстаныбызны сагынып яшәү һәм бер итеп хис итү мондагы татарлар белән үзләрен шушы хис һич кенә дә сүнмәгән, сүрелмәгән. Менә бу да киләчәккә өмет уята. Һәм дөрестән дә менә инде интернет киңлекләрендә дә танылган блогерлар, кайчандыр аларның әти-әниләре, әби-бабайлары татар булганлыкларын искә төшереп, менә шушы татар булып язылу теләге генә түгел, инде чын мәгънәсендә шуны башкаруларын шушы интернет киңлекләрендә күрергә була, шулай бит? Безгә инде һәр алым да
файдага теге милләт эшендә вак һәм зур проблемалар юк. Аларның һәммәсе дә зур. Әйткәнемчә, гаиләдән башлап, үзеңнең балаңны, үзеңнең оныгыңны татарча өйрәтүдән, татарча тәрбияләүдән башлап, һәм инде татар мөхите булдыруга кадәр. Исәнмесез деген радио тыңлаучыбыз, тагы бер сорау килгән безнең WhatsApp номеры 89178 555 915. Җаны исәп пунктларының санын атасагыз яхшырак булыр иде. Ничәнче саннан башлап татар дип язырга? Алар бит буталдыра торган сораулар. Рәхмәт. Инде радио тыңлаучыбыз тырышып караган булган инде кирәк язарга. Ул радио тыңлаучыбызның хәлен аңлыйм. Мин үзем 40 минут утырдым анда, чыннан да катлаулы, дөресен әйтәм, русчасын да укып карадым, татарчасын да укып карадым. Һәм чыннан да хәзер мин төгәл пунктларын әйтә алмыйм, чөнки мин инде бер моны теркәлгән, эшләгәнемә шактый вакыт узды. Әмма анда куллану теле, аралашу теле, кайсы телне беләсез дигәндә мин гел үзем татарча, татар теле дип язып бардым. Монда Сорауга ничек бар, шул җавап бирергә кирәк. Бүтән җиргә татар дип язсагыз, ялгышмыйсыз инде. Biz indi балаларымны да, тормыш иптәшемне дә шул татар ни дигән анда без шулай теркәлдек. Рөстәм, тагы бер сорау бирәс килә, синең эшчәнлегең белән әйме Казан утлары журналы, ул да булса инде элегрәк безнең 50-шәр, 100-әр мең тираж белән чыккан әйме. Хәзер инде безнең берничә мең генә чыга кызганычка каршы. Менә мин мисал өчен мәктәптә укыганда иң яраткан журналларым ул инде Ялкын журналы гына түгел, Казан утлары да иң яраткан иде әйме. Хәзер син анда гомумән сезнең укучыгыз кем менә Казан утларының? Анда укучылар, дәвамчылары бармы менә шул йөргәндә? Алар белән танышкансыңдыр инде әлбәттә, әйме? Без инде беренчедән менә минем эшчәнлегемә дә бәйле, безнең Казан утлары белән дә бәйле. Безнең чыннан да 30-35 төбәктә яздыралар, Россия төбәкләреннән. Һәм инде безнең әйтик тираж элекке 100 меңнәр булмаса да, бүгенге көндә Россиядә иң зуры әдәби журналлар арасында 8900 язылышыбыз бар. Шул вакытта без хәзер интернетта бик актив. Безнең 70 меңләп уникаль караучыбыз бар. Һәр айга 250 меңләп карау бар. Бу инде бик зур сан. Шулай ук бу элеккеге тиражлар белән чагыштырганда хәтта артыграк та бәйме. Менә шуңа күрә мин һич кенә дә укучылар саны кимегән дип әйтә алмыйм. Өметсезлеккә бирешмисең инде. Аннан соң инде менә без ишеткәнсездер, кисә китаплары чыгара башладык. Ай саен Казан утларындагы иң популяр авторның бер повестен кисәгә сыятырган интерактив формада заманча китап чыгарабыз. Ул 2000 тираж белән чыга һәм тиз арада сатылып та бетә. Ул инде безнең төрле маркетплейсларда да бар инде, Viber'да да, Озоннардан да алырга мөмкин, заманча чыгарабыз. Бу шулай ук кайбер китаплар 2-3 атнада сатылып бетә, 2000 тираж, укучыларыбызның барлыгын бар икәнен сөйли. Шулай ук аннан соң менә хәзер YouTube каналында без инде сюжетлар да эшли башладык. Бүгенге көндә әлбәттә элеккеге традицияларны саклап, инде киләсе елның май аенда безгә 100 ел була. Бу шулай ук Россиядә һәм элеккеге Советлар Союзы илләрендә бердән-бер журнал 100 ел дәвамында бер санында бүленмичә чыккан журнал. Хәтта сугыш елларында да беләсез инде окопларга ташый торган булганнар, самолетлардан татар солдатларына журналны. Андый журнал Россия тарихында юк, үзлексез чыккан. Мин әлбәттә тарихны безнең юлдан башлап кичәйтәбез дә, безнең әле аңа кадәр аң журналлары да бар, алга таба да мөмкин тарихыбыз булыр. Әмма дә ләкин шушы чыннан да безнең халкыбызның зур кадерле журналы, 100 яшәр журналы, әле алга таба да яшәячәк иншалла. Киләсе елга менә зур юбилейны билгеләп үтәчәкбез. Һәм бу турында да инде без сезнең белән сөйләшербез бүгенге инде безнең ахырына якынлаша. Дөрестән дә заманча әдәбиятны пропагандалаучы, безнең сәнгатебезне киң даирәгә чыгаручы журнал, элегрәк дип әйтикме соң инде менә аның фонды дип әйтик, папкасы, әлбәттә тулыланган шит төбәкләрдә яшәүче язучыларның әсәрләре белән дә, үзебезнекеләр белән дә. Хәзер бу эш ничегрәк? Элегрәк анда айлар, еллар буе чират торган чыгарышына әйме. Хәзер ничегрәк? Безнең мактамыйча әйтә алабыз инде, безнең әле дә бездә чират бар, портфелебез шактый тулы. Бигрәк тә менә татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан оештырылган бәйгеләр дә безгә ярдәм итә. Менә яңа гына бәйге тәмамланды конкурс. Безнең инде киләсе елга бик зур 1500 эш килде анда. Димәк инде яшьләр күп араларында. Без бит ябык конкурс бит. Белмибез. Әле нәтиҗә ясалмады. Мин гомумән әйтәм әле, гомумән папкабызда. Гомумән алганда төрле өлкән буында бар, урта буында бар, яшьләр дә бар. Әмма синнән да яшьләрнең кимүе күзәтелә. Шит төбәкләргә килгәндә безнең бүгенге көндә иң төп шишмәбез дип әйтик инде шушы безне тулыландыра торган ул Башкортстан Республикасы. Башкортстандагы авторлар безнең белән актив хезмәттәшлек итә.
Biz менә шуңа күрә аеруча шушы республикага мин инде баш мөхәррир буларак та аеруча игътибарлы. Шулай ук Ульяновскидан актив авторларыбыз бар һәм яшьләр төрле конкурсларда катнаша торган. Пермьдән бар, Кировтан бар дип әйтик. Нигездә Башкортстан. Демәк инде кемнәрдер безнең арага чик казырга тырышсалар да инде монда инде ниндидер заказлар бәлки нәрсәдер үтәп үзләренең шәхси мәнфәгатьләрен өстен куеп, сез инде язучылар үзара дуслык күперен булдырып, халыклар арасында аңлашуны булдырып, шул эшне алып барасыз һәм дөрестән дә ул инде гуманизм, дуслык, бер-береңне хөрмәт итү, бары тик шулай булганда гына матур итеп яшәп була, шулай булганда гына прогресс, алгарыш була име. Җан исәпләр узада китә, безгә бит әле яшәргә дә кирәк бергә, бит ут күршеләр булып матур итеп. Чыннан да нәкъ шулай дөрес әйтәсез. Җан исәп ул бер ай гына бара торган эш, әмма ләкин безнең яшәүбез, дустана мөнәсәбәтләребез ул алга таба гасырлар дәвамында салынган. Без инде үзебез дә Башкортстандагы башкорт телле журналларның баш мөхәррирләре белән түгәрәк өстәл оештырдык Уфада. Без инде аралашырга тырышабыз. Әйтик, Шоңкар журналының баш мөхәррире Айгиз Баймөхәммәтов минем иң якын дусларымның берсе. Көн саен сөйләшә торган дип әйтик инде. Кунакка миңа килә торган, миңа бара торган дип әйтик. Безнең ниндидер андый каршылыкларга кирергә теләгебез юк. Әйтик, башкорт язучысы ул һәр хәлдә үзенең башкорт милләтен ярата, татар милләт язучысы татар милләтен ярата, бары тик үз милләтен генә яратканда, чынлап торып яратканда Башкаларны хөрмәт иткәндә, хөрмәт итәргә мөмкин, башкаларны хөрмәт итә. Шуңа күрә дус яшәдек, әмма дә ләкин үзебезнең татарлыгыбызны саклап яшик.